Менә 13 октябрьдә безнең хәтер көне булачак. Шул хәтер көне алдыннан безнең Төркия кардәшләребез, төрек кардәшләребез безнең бу трагедия турында белсеннәр иде, аның турында хәбәр тарасыннар иде. Һәм дә Россиядә менә бүгенге көндә Төркия халыкларының хукуклары кысыла, милли мәктәпләр яла, университетлар юк. Шул проблемаларны искә төшереп, алар Россия карата басым ясасыннар иде. Безнең хукукларыбызны эшләтү ягыннан һәм дә Төркия бөтен дөньяга тарасын безнең геноцид турында, безнең кысулар турында. Siz менә әйтәсез, бар тик Төркия генә түгел бит, Казанда консуллык, Иран консуллыгы да бар. Ничә алар каршына чыкмыйсыз? Нәкъ менә Төркия консуллыгы каршына. Беренче рәттән без Төркия халыклар һәм дә ираннар алар, перслар алар Төркия халыклары катнашы юк. Менә нәрсә таләп итәсез? Менә монда төркчәдә язгансыз. Ниләр яздыгыз? Беренче рәттә Төркия татар халкының геноцидына 460 ел дип, ник син һаман дәшмисең? Безнең хукукларыбызны кысалар, ник син һаман дәшмисең? Төркия Россияны Берләшкән Милләтләр Оешмасыннан Россиядәге төрки халыкларны геноцид этнасы ясаган өчен куып чыгар. Бу сорауны күтәр дип, шулай ук Берләшкән Милләтләр Оешмасында татар халкының геноцидын тану сорауын да күтәрергә таләп итәбез инде Төркиядән. Менә ни өчен төркчә һәм русча гына бар, татарча юк? Татар теле бит дәүләт теле. Әлбәттә, бу беренче чиратта төрек теле, төрек дипломатларына аңлашылсын өчен инде, урыс теле урыс журналистларына аңлашылсын өчен. Татар теле төрек теле белән охшаш булганга, без инде аны язып тормадык, чөнки төрек теле бар аның өчен. Менә төрек дипломатларына аңлашылсын өчен дип әйттегез. Төрек дипломатлар чыгып хәлегезне белдеме, сораштырдымы, нәрсә бу дип? Хәлләрне белмәсәләр дә, әмма аларны чыгулар да кирәк түгел, дөресенә кирәк. Иң мөһиме резонанс булдыру, иҗтимагый резонанс булу. Һәм бу фотографиялар, бу пикеттан сүзләр таралачак, бик күп һәм дә үзенең максатына ирешәчәк дип уйлыйм. Менә ул максатта ирешеп булыр микән, нәтиҗәсе булыр микән мондай пикетларның хәзер бит? Без менә белгәнебезчә 21 февраль көнне шулай Төркия консуллыгына каршына чыккан идек. Һәм дә аның нәтиҗәләре күренде. Төркиядә бик күп кеше белделәр моның турында. Бик күп кеше безнең ситуация белән сораша башлады. Күп кешеләр шалтырата башлады, яза башладылар. Һәм дә бу шартлар шулай булыр дип уйлыйм.